Казанда җәмәгать транспортында автобуслар саны 100-ге кадәр кимергә мөмкин. Кызыл автобуслар аварияләргә еш очрау сәбәпле иминиятләр аларга полислар бирүдән баш тарта. Тик автобуслар ОСАГО полисларыннан башка маршрутка чыга алмый. Проблеманы хәбәрчебез дә өйрәнде. Кайчагында тукталышта көтү минутлары озакка сузыла. Минут даже до 40 можно ожидать. Тәүлекнең караңгы вакытында үз маршрутыңны көтү үзе бер проблема. Автобуслар сирәк йөри, пассажирлар белән тулып килә. Если пропустил открыто, где-то минут 15-20. А когда холодно, это очень проблема. Шәһәр халкының да автобус йөртүчеләрнең дә зуррак проблемалары башланырга мөмкин. Автотранспорт предприятиесе линиядә эшләүче 100 автобусны иминиятләштерә алмый. Иминият компанияләре пассажирлар йөртүчеләргә ОСАГО полисын яңадан рәсмиләштерүдән баш тарта. Мы обращаемся, решений нету, ждать времени тоже, как говорится. Без мөрәҗәгать иттек, җаваплар юк. Көтәргә вакыт аз. Башка иминият компаниясенә бардык, анда да җавап булмады. 12 иминият компаниясенә мөрәҗәгать иттек инде. Закон буенча иминиятләр баш тартырга тиеш түгел. Казан предприятиеләренә ачык җавап бирмиләр. Россия автоиминиятләре берлегенә мөрәҗәгать иткәннәр. Иминиятләр асылда ОСАГО килешүен төзүдән баш тартмаган. Алар игълан ителгән бәяләр белән килешмичә конкурста катнашмаганнар. Бөтен проблема да шунда. Иминиятләштерү бәяләре түбән, кайчагында күп акчалар түләргә туры килә. Казан автобуслары юл транспорт хәрәкәтләре статистикасында гел очрап тора. Күп очракта аварияләр алар гаебе белән була. Чыгымнарны да иминиятләр каплый. Мондый хезмәттәшлекне алар отышсыз дип саный. Шәһәр автотранспорт предприятиесендә хәзер 800 автобус бар. Көн сайын алар линиягә иртәнге 6 яртыдан чыга. 100 автобусның иминиятләштерелмәве дә транспорт проблемасын китереп чыгарырга мөмкин. Әлеге проблемага тарифларны җәйгә салучы Үзәк банк та кушылды. Без хәлне тикшерәбез. Иминиятләштерү компанияләре ОСАГО шартнамәсен төзүдән баш тартырга хокуклы түгел. Россия банкына конкрет иминият компанияләреннән баш тартуның конкрет очраклары белән мөрәҗәгать итәргә чакырабыз. Җаваплы структуралар үзара мөнәсәбәтләрне ачыклаган арада Казанның меңләгән пассажиры авыр хәлдә калырга мөмкин. Фарис Мөхәммәтов, Айнур Вәлиәхмәтов, Регина Сафиуллина, Татарстан яңалыклары.